Нет. Серый. Серый, бежим за серым. Серый. Мектеп оқушыларының күзгі каникул шырында зейде ешік алды лагерлары ішли. Мұндай форматтағы ел бигеректе әтиен илері іште вақытта шахар фатирында бекленіп отырушы балалар үшін ұйыштырылған. Сейчас у нас реализуется работа 6 площадок по всему городу. На каждой площадке по 2 вожатого и в среднем в день от 10 до 15 детей на каждой площадке. Балаларның ялын 14 яштан үлкенрек булган мектеп оқучылары яки студентлары оештыра. Көн сайын төрле темага иҗади биремнәр, квестлар, флешмоб һәм хәрәкәтле уеннар уздырыла. Әйдәманнар оқучыларның каникулларын мөмкин кадәр файдалы һәм күңелле итү өчен тырыша. Каждый вожатый, который здесь работает, он работает не за деньги, он работает от своей чистой души, это улыбки детей. Это вожатые, они хотели просто, чтобы дети не остались на своих осенних каникулах без какого-то личного для себя праздника в виде лагерного двора. Минем ишек алды лагерында ял итү балаларның үзләренә дә бик ошый. Во время осенних каникул мы не сидим дома, играем в разные игры, например, лягушка или догонялки. Вожатые очень веселые. Играем там, например, мы делаем фото, чтобы они сдавали отчет. Мы придумываем девиз, отряд, потом мы рисуем плакат. Исегезгә төшерәбез, минем ишек алды проекты балалар өчен өйдән читкә китмичә ял атмосферасын тою, вакытны файдалы үткәрү, шулай ук яңа дуслар табу өчен менә дигән мөмкинлек. Адилә Бурханова, Юлия Казамарова, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре.